Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 23 июнь шәшәмбе. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген Халыкара Олимпия көне. 1894 елның 23 июнендә Парижда узган Халыкара атлетлар конгрессында Олимпия энтузиасты барон Пьер де Кубертен Олимпия уеннарын торгызу турындагы доклад белән чыгыш ясый. Бердә ул Олимпия уеннары оештыруның төп принципларына тукталып китә. 1868 елның 23 июнендә бастыру машинасына патент алына. Беренче машина өстәл зурлыгында була. Зур хәрефләр белән бастырыла. Машинисткалар бастырылган эшләрен күрми торган булалар, чөнки кагаз машина эчендә яшерелгән була. 1964 елның 23 июнендә дөньяда зур танылу тапкан хул-хуп гимнастика кыршавы патентлана. Уйлап табучылар Артур Мерлин белән Ричард Кнер беренче сынауларны мәктәптә уздырырга булалар. Кыршауны иң яхшы әйләндерүче балаларга аларны бүләккә бирәләр. Кичә 22 июнь илебездә хәтер һәм кайгы көнен билгеләп үттек. Иң канлы сугышта һәлак булганнарны искә алдык, төрле чаралар уздырылды. Үткән хәтер һәм кайгы көне социаль челтәрләрдә дә чагылыш тапты. Йылдызлы Инстаграм кабат сезнең белән халыкны хәтер яшәтә, үткәнен белгән, киләчәген белер. Шул нисбәттән 22 июнь сугыш башлануга 80 ел тулган көнне барлык һәйкәлләргә чәчәкләр китерделәр. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та туганнар каберенә чәчәкләр салды. Ничек кенә булмасын, тормыш дәвам итә һәм шатлыклы мизгелләре яшәргә көч бирә. Сабан туйларда күңелле ял бүләк итеп йөргән арада Ришат Төхвәтуллин белән Раяз Фасихов җиләклеккә тап була. Сена завтрак. Раяз Фасихов кулыннан җиләк ашаган юк иде. Да. Рөстәм Закиров гер күтәрә җырлый. Арамир Шарапов капчык белән сугышу уенында җиңү яулаган. Әҗырлар өчен сабан туй мәйданы булмаса да ярый. Көтү көткән арада кыр урманнар да бик килешә. Бакчада уяна гөлләр, алма шия кызары. Мындай җәннәт кайда булсын, кемнең килесен китәсе. Шул кадәрле гүзәл битсен җәйге авыл. Иртәсе. Сөтне икеләтә бирәләр инде бүген сыерлар дип фаразлы язылучылары. Мондый сәләтле егетнең тавышына таң калучыларның саны 33 меңнән артып киткән. Кыр эшләре беткәч, татар егетләре җиренә җиткереп ял да итә белә. Егетләрнең кыюлыгы барлык эштә дә сынала. Умарта кыртларына булган мондый мәхәббәтне күргәнегез юктыр әле. Күрдегезме? Менә, алар мине ярата, менә мин дә аларны яратам. Менә карагыз. Менә карагыз. Мәхәббәт нурлары сибеп дөньяны балкытып яшәргә насыйп булсын һәммәбезгә дә. Әлегә сезнең белән мин сау булашам. Инстаграм яңалыкларын бергәләп күзәтик. Без туры эфирдә эшлибез, хәерле, матур, тыныч көннәр теләп дәвам итәбез. Тарихта иң канлы Бөек Ватан сугышы башлануга 80 ел. 1941 елның 22 июнь иртәсендә Герман гаскәрләре Советлар Союзына һөҗүм итәләр. Җиңү җиңел бирелмәде. Аны якынайтуда үз өлешен керткән Бөек Ватан сугышы ветераны Рейхстаг диварларында исемен язып калдырган Александр Михайлович Малов та бар. Бүген ул студиябызның кунагы. Александр Михайлович, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, сезгә тоже хәерле көн. Бик шатбыз сезне бүген студиябызда күрергә. Сугыш башланганда Александр Михайлович сезгә бары тик 14 яшь ярым гына булган. Ул көннәрне мин яхшы хәтерләмим дип әйтәсез. Шулай да ни өчендер ул көннәрне сезгә өйрәнергә кирәк булган? Мин сугышта соңгы елны полностью от звонка до звонка bir жыл фронтта булдым. Аннан соң тагын 5 жыл хезмәт иттем. Барлыгы 6 жыл мин солдатта
одним словом, шунда хезмәт Хезмәт иттем. иттегез. Да, сугыштан соң тагын 44-49 елга хәтле 43 октябрь и декабрь 49 елның. Вот 6 ел солдат чине. Александр Михайлович, сіз бірнеше китап авторы. Һәм алар инде әлбәттә сугыш темасына багышланган. Ә ни өчен сезгә сугыш турында язу мөһим? Меня сугыш не отпускал. Татарча әйтергә сүзен таба алмадым. Күп җиллар сугыштан соң мин һаман да төшемдә сугыша торган идем. Это раз. Икенчедән 60-нчы елларда шундый мода бар иде. Бер полкта, бер армияда хезмәт иткән кешеләр җыелышып, шул сугыш турында хәтерләрен аралашалар иде. Вот ул вакытта мин уже журналист, так сказать, опытный достаточно журналист. И миңа армияда бергә хезмәт иткән кешеләр әйтәләр иде. Александр Михайлович, не Александр Михайлович, Саша, ну чё, 17-летний мы общались. Яза беләсең, ник үзебез турында язмыйсың? Ну вот, шунлыктан, ну, язарга ничек язарга эшлисең? Бакча, семья, әле тагын Мәшәкать күп. машакат күп, да, не получалось. И как пенсияга чыктым, да, сразу, значит, тотындым язарга. Аңа хәтләр разные эпизоды күрсәтелгән очерклар бар иде. Аннары тотындым бер китапка. И 2002 елда беренче китап шул Тат книгада чыкты. Беренче издание юк. Ул 1000 экземпляр белән чыккан иде. Твердые обложки. Бу второе издание. Мәскәүдә издавать ителде ул. Менә бу безнең танкистлар авыр тяжелый танковый полк. Шу хезмәт иттем мин шул полкта, сугышта. И алар үзебез полкның, үзебез армияның үткән юлы турында сөйләшкән китабында бу. Шул турында һаманда. Вот. Бу фотоларны каян табып бетердегез? Архивларда эшләдегезме бу фотоларны каян табып бетердегез? Яисә инде сезнең шәхси архивыгызда сакланамы булар? Ну, үземнекеләр алар, потому что мин җыйдым, соответственно, китап яза башлагачтан җыйдым. И аннары архив бар, не то архив, да, и музей бар әле. 3-3 гвардейский танковый армия музей Ленинградта и Мәскәүдә бар. Алар белән минем связь бар иде, алар миңа зур альбом җибәрделәр тоже. Миндә булмаганнарын мин ул альбомнан алдым. Бу вот беренче китап, икенче издание ул 3 мәртәбәдә издавать ителде. Миңа һаман да минем атнаполчаннар, үлгән, кайтмаган кешеләр миңа төннәрен күрнеләр иде, әйтәләр иде. Ник син килеп безне сагынмыйсың? Бір мәртәбә попытки ясадым, икенче попытки ясадым, не получается. Третий попытки разозлился и сказал, все равно поеду. Помогут, не помогут власти, помогли. Съездил. Максат куйгансыз һәм аны тормышка ашыргансыз. Меня подталкивали погибшие однополчане. Чакырып торалар инде. Да. Вот, шунлыктан мен анда, значит, барга вынужден булдым. И, короче говоря, проехался по тому маршруту, но в обратном порядке. Не на Берлин, а с Берлина по местам. Шушы сәяхәтегез вакытында, Александр Михайлович, күңелегезгә иң үтеп кергәне нәрсә булды ул? Нинди хисләр белән ана барып кирдегез?
Мен болдым на всех кладбищах, на всех погостах, где памятники. Не бой Рейхстаг. Вот. Это госпитали, куда раненых доставляли мы своих. Анда Хәрбір яраланып келген кіші оннан шықмады. Машина бергендер еді меңа. Машинада аның қожасы біздің Татарстаннан шыққан кіші. Аның біля кеттік. Ну, это километров 60 на территории. Незаконно, контрабандный, короче говоря. И вот Лаубан деген шәһәр бар. Сугыш вакытында мартта 45 елның мартында анда біз окружение электик. И окружение делали не немцы, а власовцы наши. Вот шунлыктан меңа обязательно булырга керек еді Лаубанда. Анда біздің көп кіші қалды шунда окружениеда, анан чыкканда. Когда вернулись, мен бардым. Анда Александр Плановскта, это центральная площадь, значит, Берлина. Старинная кирха бар. Кердим, шунда свечку поставил всем. Еске алдығыз енді барысында. Да, аларга барсына да, аңа хатләлі. Бүтін неде, ну, у памятников, которые поставлены на кладбищах, у госпиталях, везде я по букету цветов постоял в слезах, и мне на душе стало легче. Все. Не қадар сіздің медальдар мында, Александр Михайлович, орден медальдар, субханалла. Көп алар, көп. Ценю только я те, которые заслужил на войне, а их у меня, во-первых, после войны сразу у меня их было 5. Орден славы 3 степени, медаль за отвагу, за взятие Берлина, за освобождение Праги и за победу над Германией. Остальные сугуштанцам берілген, ну, как человек, я все-таки трудился. Война шла 4 года, а меня уже 95. Чем ты занимался, шлягендер? Александр Михайлович, менә монда сорау бирмәкче булам сезгә. Менә без фашизмны җиңдек дип әйтәбез. Кызганычка каршы, әледән әле без ишетәбез хәбәрләр, барбер башын күтәрә фашизм. Менә аны булдырмас өчен безгә нәрсә эшләргә кирәк бүгенге көндә? Сезнең фикерегез нинди була? Опоздали мы с этим. Нишләргәсен. Надо было раньше думать. Многое упустили. Ну, әле соң түгел бит әле, барыбер нәрсәдер кулдан килгәнчә, хәлдән килгәнчә эшләргә кирәк. Сездән арттан менә бу килгән буыннарга нәрсә дип әйтер идегез? 3 мәртәбә по 25 конца войны. В прошлом году үткәрдек 75 еллыкны. 25, 25, 25. 3 поколения. С этими поколениями надо было работать у нас, в России, в первую очередь, в Советском Союзе. А эта работа, по существу, первое поколение помнило еще, второе поколение, они уже по рассказам и по кино, по книгам только, а третье поколение вообще сидит за интернетом и там никакого там патриотического воспитания быть не может. Александр Михайлович, менә бу иң калын китабыгыз турында да берничә сүз әйтеп китсәгез иде. Бу китап самый достойный. Ничә кешенең хатирәләре кергән монда? Монда 30 кеше менә монда, а дальше монда, значит, 15 кеше и партизанах, и подпольщиках Татарстана тоже. Кроме того,
Представлен тут 184 человека татарстанцев, которые были представлены к званию Героя Советского Союза. Но они получили другие награды. 184 кеше 184. А позавчера Черепанов белән күрештек, ул әйтте, хәзер 217 кеше диде. Иң кадерле китап менә бу сезнең өчен, үзегез өчен менә бу калын китап булып чыктымы? Иң кадерле китап шулмы? Барсы да кадерле булар. Не только кадрлы, но и самый мучительный китап был. Потому что китап «Юг». Это только вот в 5 экземплярах издано. Я издал за свой счет 5 экземпляров. Можете посмотреть. Вот тут написано. Вот. Тираж 5 экземпляров. Ничә еллар инде тыныч иртәләрне каршы алабыз. Безне шушы минутта карап утыручы тамашачыларга нинди теләкләрегезне әйтер идегез? Әгәр дә население восстановится, экономиканы жолга салсак инде яшәргә мөмкин булыр иде. Но воспитание подрастающего поколения, которое не знает войны, это вот задача номер 1. Тәрбияләргә кирәк. Тәрбияләргә кирәк. Бүген килеп, көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Китапларыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Хатирәләрегез өчен рәхмәт сезгә. Озак еллар әле менә шушлай безнең арада сафта булып, безнең янга килеп, яшь буын белән шушлай төрле әңгәмәләр алып барып, матур-матур яшәргә ясан үзегезгә. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт за приглашение. Студиябызның кадерле кунагы Бөек Ватан сугышы ветераны Александр Михайлович Малов булды. Иртәләребез тыныч башланып китсен иде. Сугышлар бер вакытта да булмасын иде. Һәр көннең кадерен белеп, матур итеп яшәргә язсын иде. Исән имин булыгыз. Düştü berke kanatında yarası yaşaralar yılmaya yukarıda